Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Кадерле дуслар, хәзер без сезне лирик шагыйрь Фәннур Сафин шигырьләреннән һәм аның шигырьләренә язылган җырлардан төзелгән әдәби-музыкаль композиция тыңларга чакырабыз. Шигырьләрне Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Дания Нурлы укый. Таң нурында назланып үскәндәй тоелган идең. Син үзең дә гүя нурдан коеп куелган идең. Ә бер таңда уйнап көлеп кенә күңелгә кердең. Әйтерсең, эш тиеп, сөю тулы алкаса бирдең. Шул хатирә минем тәнем буйлап ярсу кан куа. Әллә мин гел сине уйлаганга алсу таң туа. Таң туа да сине, һаман сине искә төшерә. Сабырлык бир, каса тутырып, сөю эчкән кешегә. Sağışqa baş isəng, qayğılar jirdə tabılar. Dik xıyal sur bulsa, canına nur tulsa, yanıb yürəkdə bular. Yanıp suyu yürekte bular. Nurlu şişmek gibi yıraktan uğurur. Paşada yar tağın şakırar. Yanıp süsen de bular. Şişme suyu salkın, canға yakın, Күңел һаман аңа тартыла. Син качсаң да йөрим, җирдә сөю йөрим. Безнең янып сөю хакына. Baştan da yürüyüm, jirdə suyu yürüyüm. Biznen yanıp suyu hakına.
син генә булдың яратканым. Сине уйлаганда, онытылып, серләрем бар җиргә таратканым. Миңа матур син бар гүзәлләрдән диеп, җырлап узам үзәннәрдән. Мәхәббәтем сөйлим тугайларга, синең өчен сайрый тургайлар да. Сулар сибәм, мәхәббәттәй саклыйм, икәү генә белгән пар тирәкне. Януларым сиз дә, сакла син дә, көл булудан сакла бу йөрәкне. Шиксез мәхәббәттә яна-яна, без очабыз икәү киләчәккә. Салават күпредәй безнең юллар, күмелгән нур сибәр гөлчәчәккә. Син кыяшлы көнем, хыялдагы өнем, бердән-берем бәгърем минем дип. Риза булсаң әгәр, алтыннарга кадәр, янәшә барыр идең бит. Риза булсаң әгәр, алтыннарга кадәр, янәшә барыр идең бит. Синең белән бергә, менеп биек үргә, басар идең дөнья алдына. Чәчәкләрне күрсин, тақиялар үрсин, сөюдәнме алар алганнар. Чәчәкләрне күрсин, тақиялар үрсин, сөюдәнме алар алганнар. Син гаҗәпкә калма, күңелемне аңла, күзләремә тутырып карада. Ялгызлыктан йылып, калмыңнарым булып, ике кыз өстеннән арала. Ялгызлыктан йылып, калмыңнарым булып, ике кыз өстеннән арала. Син кыяшлы көнем, Хыялдагы өнем, бердән-берем бәгърем минем бит. син кояшлы көнем, Хыялдагы өнем, бердән-берем бәгърем минем дип. Риза булсаң әгәр, алтыннарга кадәр, гел янәшә барыр идек бит. Риза булсаң әгәр, алтыннарга кадәр, гел янәшә барыр идек бит. Гел янәшә барыр идек бит. Гел янәшә барыр идек бит. Мәңге кыр казларын озатып торгандай, күңелең тоташ моң, күзеңдә тулган ай. Күзләрне күзләмә, айларга карама, моң булып күз нурың дөньяга тарала. Эй, моңсу аккышкай, син парлы да зарлы, шул парлы чагыңнан ялгызрак чак бармы? Моңайма шул кадәр, кайгырма, көенмә, бу тормыш ярсу җыр, ялкынлы йөрмә. Минем дә бит күңел тик сине юксына, арада бөек тау, җитә алмыйм мин сиңа. Күрсенмә, без әле тау-ташлар кисәрбез, бу гомер диңгезен бергәләп кичәрбез. Мәңге кыр казларын озатып, торгандай
birge köşermiz, yumşak nazik bulab isermiz. İqdamır dinlezin, biz birge köşermiz, yumşak nazik bulab isermiz. Туган якның мамык карын, катлам-катлам болытларын онытмадым. Күк чәчәкле болыннарын, балкып торган кызыл ярын онытмадым. Никтер тагын ык суларын, бөдрә-бөдрә яшел талын онытмадым. Яна кайттым. Тауларына менеп бактым, ярларына төшеп яттым. Иләсләнде күңел, онытырлык түгел, бер ниендә туган якның, бала чакның. Кай тарафка гына күз атсам да, шишмәсеннән ургып моң чыгар. Имәннәрең гүя юл югалтып, туктап калган моңсу юлчылар. Имәннәрең гүя юл югалтып, туктап калган моңсу юлчылар. Кырларыңнан жыям моңнарымны, бірден бірім туған түбәгім. Китсәм дә мин үзем ерақларға, сендә кала минем йөрәгем. Китсәм дә мин үзем ерақларға, сендә кала минем йөрәгем. Уюлардан күпме сагышлылар, бәхетлеләр җырлап узгандыр. И туган җир, сүнмәс шатлыкларың, кайгыларың белән сызландыр. И туган җир, сүнмәс шатлыкларың, кайгыларың белән Мине кеше онытма дип әйтергә теләгәндәй,
Узасың җанга эсседән ышыклап күләгәдәй. Кайчак изге истәлектәй кайнар татлы кебек син. Мәңгелек ут яннарында солдат хаты кебек син. Күпме төсләр синдә тынлык. Алар тиз алышына. Әйтик, күл белән хушлашкан кырказлар тавышына. Кайчак тынлык искәртәсең төзелеш гөрелтесен. Хисең, көчең белән хәтта сырхауны терелтәсең. Шатлыклар тияп кил тынлык, булма кайгы сагышлы. Бул син тынлык, бул кадерлем, ярсу дәрттәй тавышлы. Җилләр үзгән яфрак сыман, көннәр оча, еллар кими. Һәр тәүлек ул үзе кыйса, көннәр сөйли, төннәр сөйли. Бер уйласаң, бу заманда еллар кыска, чырлар кыска. Көчкә ялгап өлгерәсең гасырларның очын-очка. Шул тизлектә сиңа кеше үз-үзеңне тапмак кирәк. Шуны сөйләп таң атканда ничек йоклап ятмак кирәк.
Жер өстен от түтілген бұрын қотламасын, тыныш тұрмыш бақытын ұял сақлық. Еш сөнмес дәрт толы жан жырсыз яши алмай, әйдә жыр-жырлап тегез атлық. Еш сөнмес дәрт толы жан жырсыз яши алмай, әйдә жыр-жырлап тегез атлық. Алға иле бара біз оның шамышын, антқа туғыра бір күнлер күшті қоқлық. Түстінмәз дәрт толы жан жырсыз яши алмай, әйдә жыр-жырлап тегез атлық. Түстінмәз дәрт толы жан жырсыз яши алмай, әйдә жыр-жырлап тегез атлық. Утсулар біз кешербіз батам ғана, қаршындан иксін ағық. Түстінмәз дәрт толы жан янмай яши алмай, әйдә бір жаны болып біз атлық. Түстінмәз дәрт толы жан янмай яши алмай, әйдә бір жаны болып біз атлық. Hürmetli tыңлаучылар, biz лирик шагыйрь Фәннур Сафин шигырьләреннән һәм аның шигырьләренә язылган җырлардан төзелгән әдәби музыкаль композиция тапшырдык. Шигырьләрне Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Дания Нурлы укыды. Программада җырчылар Зөһрә Сәхәбиева, Миңгол Галиев, Мәсгуд Имашев, Мөнир Якупов, Газинур Фарукшин, Камил Гатауллин, Гөлзәдә Сафиуллина, Гатауллин башкаруында композиторлар Рөстәм Яхин, Ринат Еникиев, Илгиз Закиров, Рәшид Габайдуллин, Риф Гатауллин әсәрләре яңгырады. Hürmetli тыңлаучылар, игътибар иткәнсездер, әлеге композицияда күбрәк Фәннур Сафинның инде күптәннән билгеле музыкаль хәзинәбезнең алтын фондына кергән җырлар файдаланылды. Ләкин шагыйрьнең моң белән сугарылган шигырьләре аннан соң да композиторларыбызны һәм җырчыларыбызны үзенә җәлеп итеп тора. Әйдәгез, иртәнге тапшыруыбызны әнә шундый җырлар белән дәвам иттерик. Хәния Фәрхи башкарган «Мин түгел шул» дигән җыр тамашачы тарафыннан яратып кабул ителде. Һәм бүген дә ул тыңлаучыларыбыз күңелендә якты хисләр уятыр дип уйлыйбыз. Яктыртып көлөдөң син, күзләремә туры карап, мөхәббәтем дидең син. Мин түгел шул йөрәгеңдә башкалар урын алган. Ләйсән түгел ак болыттан гөлләргә карлар яуган. Мин түгел шул йөрәгеңдә башкалар урын алган. Ләйсән түгел ак болыттан гөлләргә карлар яуган. Бителәдек адашырга сөю бураннарында,
yazı gülüdey nazlıydın, yanımda sen barında. Min tugil şul yüreğinde başkalar urun algan. Leysen tugil ak buluttan güllerge karlar yağgan. Eğlendi de tulgandı, yıllarımız ayrılasın, Allah bilip durgandır. Min tugil şul yüreğinde başkalar urun algan. Leysen tugil ak buluttan güllerge karlar yağgan. Başkalar urun algan. Leysen tugil ak buluttan güllerge karlar yağgan. Min tugil şul yüreğinde başkalar urun algan. Başkalar urun algan. Başkalar urun algan. Рафаэль Сахабиев язмасында Зиннур Гыйбадуллинның Фәннур Сафин шигыренә язган «Кайда син, сылыу кыз» дигән җырын тыңлагыз. Бакчада талгын җыр, хыялдай канатлы, серле моң белән җыр күңелне кузгатты. Ялгыз бер биләштә уйчан кыз күрдем мин, ник калдым уйларга сылу кыз дидем мин. Ялгыз бер биләштә уйчан кыз күрдем мин, ник калдым уйларга сылу кыз дидем мин. Kız әйтте елмайып, жанға нур тулсын дип, амалы тун тегәм, гел жылы булсын дип. Исемен әйтмәде, үзе югалды, китмәде кебек ул йөрәктә ул калды. Сәхнәгә чыгам мин, сагынып җырлыймын, бәлки ул мондадыр, мин сездән сорыймын. Чәчәкле яз кебек елмаеп та көлеп, килинде җибәрем каршыма йөгереп. Барганда да эшкә, һәм кайткан чакта да, шул көләч йөзле кыз күңлемдә саклана. Кайда ул сылу кыз, белсәгез әйтегез, ике яшь йөрәкне бәхетле итегез.
Ayda olsulu kız Bilsegiz eytsegiz 2 yaş yürekli bäxetli itegiz Фәннур Сафин шигыренә Фәрит Хатипов музыкасы «Моңлану». Зилә Сөнгатуллина һәм Мирсәет Сөнгатуллин башкара. Tулыган айга карап чәчләреңне тарат Аңсы җырлар ләкин җырлама
Әсхат Хисмәт башкаруында Фәннур Сафин һәм композитор Риф Гатауллин иҗат иткән ике җыр тыңларсыз. Ялгыз көймә. Берни сорама, тыптын гына үземә кара яры. Күзләрдән дә белеп була, күңелдә ниләр бары. Ялгыз көймә бөтерелә, һәм шәйкала иделдә, зур дулкыннар күтәрелә, күңелемдә минемдә. Кишәргә әзерме дигән идең, шул сүзләрең хак түгелме кадерле. Ялгыз көймә бөтерелә, һәм шәйкала иделдә, зур дулкыннар күтәрелә, күңелемдә минемдә. Sabırlık жиңә ала, хәзер безнең ялгышны. Ялгыз көймә бөтерелә, һәм шәйкала иделдә, зур дулкыннар күтәрелә, күңелемдә минемдә. Ялгыз көймә һәм шәйкала иделдә, зур дулкыннар күтәрелә, күңелемдә минемдә. Күңелемдә минемдә. Күңелемдә минемдә. Хушлашырга ашыкма. Хушлаштың да китеп барды. Ayrılışı ağır bit, gözlerimin mumun yüreğime solin. Tuğta dostum sabır gözlerimin mumun yüreğime solin. Tuğta dostum sabır ömür boyu yorsu yürek, seni sağınıp solqılar. İdillerdə olqın, şu aşıqma dostum,
кышылар синсез нишелер неше бар урман нишек шаулар ишелмес ме таулар икебезде урман нишек шаулар ишелмес ме таулар икебезде Иртәнге тапшыруыбызны Фәннур Сафин шигыренә Рәзим Вәлиуллин иҗат иткән җыр белән тәмамлыйбыз. Соңгы кыңгырау. Өнҗе бөртекләре ансамбле башкара. Кадерле дуслар, иртәнге тапшыруыбыз шушының белән тамам. Аны Ания Габадуллина алып барды. Мөхәррире Насим Акмал. Сау сәламәт булыгыз. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.